أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Дәресләребезне дәвам итәбез. Бүген Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә тәкъваларның сыйфатын сыйфатлый торган аятны узарбыз. Иншалла, ул җәмәгать Әл-Гыймран сүрәсенең 133 нче аятеннән башлана. Аллаһ Тәгалә бу Коръәнне тәкъвалар өчен дип әйтә. Тәкъвалар өчен. Әгәр дә адәм баласы дөньяда тәкъвалыктан качса, тәкъва булмаса, ул кеше Кыямәт көнендә котыла алмый. Тәкъвалык кирәк. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Иннәмә йәтәкаббәлүллаһу минәл муттакин. Аллаһ Тәгалә кабул итеп ала безнең кыла торган гамәлләребезне тәкъвалардан гына, ди. Ягъни, тәкъва дигән сүзнең мәгънәсе, без инде аны җиңел генә Алладан курку дип тәрҗемә Итәбез. Ләкин аның мәгънәсе тирәнрәк. Тәкъвалык ул, иманыңның куәтле булуы, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарны төгәл үтәргә тырышу. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәр нәрсәдән тыйган булса, ул тыйганнан Тыелуың, тыелырга тырышуың, бу тәкъвалык. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Әл-Гыймран сүрәсенең 133 нче аяте, Вәсаригу илә мәгъфиратин мир раббикум. Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә. Раббыгыз Аллаһ Тәгаләнең гафу итүенә, гафуына ашыгыгыз, ди. Ашыгыгыз. Сәригу. Бөтенегез бергә ашыгыгыз, ди. Аллаһ Тәгалә мине гафу итсен, дип әйтеп. Менә һәр көнне көн туды, кояш чыкты, Кояш батканчыга хәтле, йокларга ятканчыга хәтле без ашыгырга тиешлебез изге гамәлләребез белән Аллаһ Тәгаләнең безне гафу итүенә. Максат иттереп куярга кирәк, Аллаһ Тәгаләнең безне гафу итүенә максат итеп куярга кирәк. Бөтенебез дә. Аллаһ Тәгалә әйтә, ашыгыгыз ди, Раббыгыз Аллаһ Тәгаләнең гафуына. Һәм нәрсәгә ашыгыгыз, ди тагын? Вә җәннәтин гардухас-сәмәвату вәл-арду. Һәм җәннәткә ашыгыгыз, ди. Нәрсә ул җәннәт? Җәннәт ул Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләнең мәңгелек тормышта, бу дөньядан соң барыбыз да үләчәкбез, анда беркемнең дә шиге юк. Тереләчәкбез, мөэмин мөселманнар, тәкъвалар монарга шикләнмиләр, ләкин кайберәүләр инде шикләнә, әлбәттә, кайберәүләр шикләнә, кайберәүләр бөтенләй юк ди, үлдең дә беттең дип әйтә. Ахирәт көне була, бөтен кешеләр каберләреннән кубарылып чыгачаклар, Аллаһы Тәгалә әйтә, Вә изәл кубуру бугсират, каберләр актарылыр, каберләрне актарырмын, эчләре тышка чыгар, ягъни өскә таба чыгар, ди. Мәетләр чыгар, һәм мәетләр бөтенесе терелә. Бусы инде, җәмәгать, аерым бер тема белән сөйләргә була. Ахирәт көне булачак, һәм менә шушында Аллаһы Тәгаләнең ике урыны бар, җәза урыны бар. Җәза ул, җәмәгать, кемгәдер яхшы җәза, кемгәдер начар җәза булырга мөмкин. Икесе дә җәза. Ул, әлбәттә, татар телендә җәза дигән сүз куркыта. Җәзалау, мәсәлән. Пытать дигән мәгънә. Ләкин ул пытать дигән сүз түгел. Ул наказывать. Ә наказывать итәләр ике төрле. Яки, мәсәлән, икеле куялар балаларга мәктәптә, яки бишле куялар. Икесе дә моның наказание. Икесе дә. Ягъни икесе дә моның синең нинди дә булса гамәлеңнең нәтиҗәсе. Аллаһ Тәгалә ахирәт көнендә ике әйберне булдырган, берсе җәннәт, икенчесе җәһәннәм, ут. Татарча әйтәбез инде оҗмах диябез һәм икенчесе тәмуг диябез инде татар теле белән әйткән вакытта. Аллаһ Тәгалә әйтә, ашыгыгыз ди җәннәткә ди. Җәннәткә ашыгыгыз. Ул җәннәтнең киңлеге ди, гардуһа, гардуһа, киңлеге, ул җәннәтнең киңлеге күз алдына китереп карагыз, әгәр дә инде күз алдына китерә алсагыз, күз алдына китерә алсак, гардуһа сәмәват, күкләр киңлеге ди. Ә күкләр алар җидәү, җиде кат күк. Бер вакытта да, беренче кат күкне дә, бер вакытта да безнең гомеребез дә, бер еллар да, гасырлар да җитмәячәк күкләрне ерып чыгарга. Җәннәт, ул җәмәгать бакча дигән сүз. Аллаһ Тәгалә безне шушы җәннәтләргә чакыра. Валлаһу ядгу иля дарис салам. Тынычлык йортлары булган җәннәтләргә ашыгыгыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Гардухас сәмәвату вәл арду. Җирләр киңлек, ди. Җирләр киңлек. Җирләр дә җиде кат. Җирләр киңлек һәм күкләр киңлек, ди, җәннәтнең киңлеге. Шуңа күрә моны күз алдына китереп булмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм нәрсә дип әйтте җәннәт турында? Фил җәннәти ма ла гайну раат ва ла узуну сәмигат. Җәннәттә ди, күзең күрмәгән һәм колагың ишетмәгән нәрсәләр бар ди. Күзең күрмәгән һәм колагың ишетмәгән нәрсәләр бар. Шуның өчен дөньядагы булган әйберләрнең анда исемнәре генә безнең күзебез дә күрмәгән, колагыбыз да ишетмәгән. Вә лә хатара аля кальби бәшәр, хәтта кешенең калебенә дә кереп чыкмый торган, уйламаган әйберләр бар җәннәттә, ди. Аллаһ Тәгалә безне җәннәткә чакыра. Безне яндырырга да, газапларга да чакырмый Аллаһ Тәгалә. Шуны онытмаска кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, Мә яфгалу Аллаһу би'азабикум ин шәкәртум вә амәнтум. Нәрсә эшлә, нәрсә эшләп Аллаһ Тәгалә сезне газапласын ди, әгәр дә сез анарга шөкер итсәгез һәм иман китерсәгез, чын ышану белән ышанып, аның кушканнарын үтәп яшәсәгез ди. Нишләп ди сезне газапласын ди? Аллаһ Тәгалә безне җәннәтләргә чакыра. Димәк, җир һәм күкләрнең киңлеге хәтле икән җәннәт. Менә шушы җәннәткә Аллаһ Тәгалә чакыра, ашыгыгыз ди, ашыгыгыз. Бу җәмәгать, бу дөнья ни кадәрле генә матур булса да, без әлбәттә анарга ябышканбыз. Аллаһ Тәгалә моны раслый. Кәллә бәл тухиббунал гаҗилә. Ашыгып, ашыгып китә торган дөньяны яратасыз сез, ди. Вә тәзәрунал ахира. Ә мәңгелек дөньяны, ахирәтегезне калдырасыз, ди. Ничек ахирәтне калдыра? Намаз укымый, ураза тотмый, зәкят садакасы бирми, хаҗга да барырга теләми, аракы эчә, зина кыла, тәмәке тарта, риба ашый, ягъни процент белән кредитлар белән шөгыльләнә, сихер белән дә шөгыльләнә кайбер кеше, дуңгыз ите дә ашый, бисмилласыз суйган итләрне ашый, ләкин мөселман дип яши инде ул. Ләкин бу җәмәгать Ахирәт көненә ышанмый торган кеше. Ахирәт көненә ышанмый. Ахирәт көненә ышана торган кеше ул әзерләнә анарга. Менә ничек иттереп әзерләнәләр ЕГЭга, мәсәлән, студентлар. Нервыларын бетереп-бетереп, елап-елап, аңнарын югалтып, Кеше каршына барып экзамен бирер өчен никадәрле көч түгәләр, бөтен нервыларын бетерәләр. Ә безнең җәмәгать, ахирәт көне бар, ахирәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәсебез бар. Иң беренче әле кабер бар, кабергә күмгәннән соң өч төрле сорау бирергә төшәчәкләр Нәкир һәм Монкәр фәрештәләре, Раббың кем, пигамбәрең кем, динең нинди дин диеп. Шушыларны сораячаклар башта. Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә тәзәрунал ахира ди, ахирәтне калдырасыз ди, дөньяны яратасыз ди, ахирәтне калдырасыз ди. Бетә торганны яратасыз ди. Я, җәмәгать, бетә торганны яратасыз ди, калдырып китә торганны яратасыз ди. Ә Мәңгелегегез өчен тырышмыйсыз, ди. Бу акыллылык галәмәте түгел. Дөньяны да алып барырга кирәк. Бөтен нәрсә Аллаһ Тәгаләнеке, безгә бирелгән. Ләкин ахирәтебез бит безне көтеп тора. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ашыгыгыз, ди, Раббыгызның гафу итүенә. Тели Аллаһ Тәгалә сезне гафу итәргә. Ничек? Аллаһдан гафу сорагыз. Һәм сорагыз Аллаһ Тәгаләдән, ди, Җәннәтне, җәннәткә ашыгыгыз. Җәннәткә ашыгыгыз. Ашыгыгыз дигән сүз, тизрәк үлсәм иде, тизрәк менә бу гамәлләрне кылып, аннары бүтән тизрәк үлсәм иде дип көтеп тору түгел, үлемне теләргә ярамый. Әзерләнеп яшисең көн саен, җәмәгать. Көн саен. Ә бу җәннәтләр кемгә вәгъдә ителгән, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә, Угыйддәт лил муттакин. Менә бүгенге темабыз инде, тәкъваларга әзерләнгән, ди. Тәкъваларга. Җәннәткә тәкъвалар гына керәчәк. Әлбәттә, тәкъвалыкның аның дәрәҗәләре төрле-төрле. Теге спортсменнар менеп баса бит әле, беренче урын, икенче урын, өченче урын. Җәннәтләрнең дә төрле-төрле катлары бар, алар сигезәү. Кайсысына, җәмәгать, әле эләксәк тә, бу бәхет. Ләкин ул җәннәткә эләгү өчен барыбер тәкъва булырга кирәк. Ә пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Инни әткакум, ди, мин сезнең арагызда иң тәкъва, ди. Димәк, Мөхәммәд өммәтендә, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, иң тәкъва, иң Алладан куркучы, иң яхшы, җиренә җиткереп гыйбадәт кылучы ул пәйгамбәребез, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Димәк, тәкъвалыкның дәрәҗәсе төрле-төрле була. Батареяның шкаласы булган кебек, кайвакытта сүнәм-сүнәм дип тора кайбер кешенең телефонында, әгәр карасаң, кайберсенең полный була, кайберсенең уртада. Ләкин ул барыбер эшләтә бит инде. Ләкин тәкъва булсын өчен, телефонны заряжать иткән кебек, һәрвакытта заряжать итеп торырга кирәк. Менә бу безнең бурычыбыз. Тәкъвалыкны гел үстерергә кирәк. Тәкъвалык ул иманыбызның көчле булуы, куәтле булуы. Аның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Иманны куәтле тотар өчен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Узкуру маутакум." Үлемегезне искә төшерегез ди. Һазимәл ләззәт, бөтен ләззәтләрне, ләззәт, дөньяда ләззәтләнәбез бит инде, бөтен нигъмәтләр белән. Бөтенесен дә кисеп ыргыта, ди, үлем кисеп ыргыта. Үлемне искә төшерсәң, тәкъвалыгың арта. Өскә чөелгән борның әзрәк аскарак төшә башлый аннары соң, карале, мин адәм баласы бит, дип әйтеп. Бөтен нәрсә, җәмәгать, менә шуларга бәйле, онытырга ярамый. Риваять кылына шушындый бер риваять, аны да сөйләп китсәм, әйбәт булыр, хәерле булыр, иншалла. Гали ибн Әбу Талиб дип әйтәләр, шулай, зиратлар өстенә керә. Пәйгамбәребезнең сөннәте буенча, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Әссәләмү алейкум я әһләд дияри минәл муъминин догасы бар инде. Әй муъмин мөселманнар ята торган каберстан, сезгә Аллаһның сәламе булсын дип керә. Һәм сезнең хәлләрегез ничек ди. Алар җавап бирә алмый бит инде, җавап бирә алмый. Һәм әйтә, минем ди сезгә ди хәбәрем бар ди. Җәмәгать нәрсә дип әйтә? Карагыз әле. Аллаһ Тәгалә безгә гыйбрәтләнергә куша. Кыйссалардан, Коръән аятьләреннән, пәйгамбәребезнең хәдисләреннән гыйбрәтләнергә куша. Гали ибн Әбу Талиб әйтә, бу пәйгамбәребезнең кияве. Минем яңалыгым бар, ди. Сезнең, ди, өйләрегездә, ди, башка кешеләр урнашты, ди. Сезнең өйләрегездә башка кешеләр яши башладылар, ди. Минеке дип яшәгән өйләрегез, моны приватизировать иттем, моны ипотекага алдым, менә түләп бетердем, менә хәзер минеке, синеке түгел икән, киттең. Өйләрегездә башка кешеләр тора, ди. Малыгызны, ди, талашып-талашып, узышып-узышып, кешедән калышмыйм дип җыйган малларыгызны бүтәннәр бүлешеп бетерделәр, ди. Хатыннарыгызны, ди, бүтән ирләр никахлап алды, ди. Хатыннарга әйтә, анда хатыннар да ята бит инде шушы каберстанда. Ирләрегез башка хатыннарны алды. Шул вакытта иптәшләренә борыла да әйтә икән, борылган да әйткән шушы вакытта. Әй, кардәшләрем, ди, әгәр дә, ди, алар, ди, борылып әйтә үзенең кардәшләренә, әгәр дә, ди, алар, ди, миңа җавап бирә алсалар, ди, шушы мәет булып яткан кешеләр каберстанда, ди. Алар безгә, ди, әйтерләр иде, ди, Тәзәүвәдү фә иннә хайра ззади тәкъва, дип әйтерләр иде, ди. Туплагыз запасларыгызны, дип әйтерләр иде, ди. Мал җыегыз дип түгел. Туплагыз запасларыгызны, тутырыгыз капчыкларыгызны, фә иннә хайра ззади тәкъва. Иң яхшы запас, иң яхшы байлык ул тәкъвалык, дип әйтерләр иде, ди. Җәмәгать, аларга бит мәетләргә барысы да билгеле. Инде алар үлгән вакытларында, үлгән вакытларында үлем фәрештәсен күрәләр. Кайберләре бит инде ялыналар, җанымны алма дип, Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар, ләүлә әххартәни, әй Раббым, мине кайт, калдырсаң иде әз генә вакытка, бер генә атнага, өч кенә көнгә, бер генә көнгә, бер генә сәгатькә. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә кайберләренә? Кәллә иннәһә һия кәлимәтун һуә каилуһа. Ул әйтә әйтелә торган сүз ди, бөтенесе шулай әйтәчәкләр ди. Хәзер җәмәгать искә төшә, үлем фәрештәсен күрә башлагач, күзеңә күренә башлагач. Җәмәгать, әйтәсем килә, шушыны без ул үлем фәрештәсен картайгач кына килә дип уйлыйбыз. Безнең ялгышыбыз шул. Безнең хатабыз шул. Ул үлем фәрештәсе безнең картайганны көтеп тора дип уйлыйбыз. Сиксәнгә җиткәнне, туксанга җиткәнне көтеп тора дип уйлыйбыз. Ә бит ул көтеп тора Аллаһы Тәгаләнең бәндәмнең вакыты җитте, җанын ал дип әйткәнне көтеп тора. Аллаһ Тәгалә әйтте икән, килеп җанын ала. Ла ястәкъдимуна сәгатә ва ла ястәхирун. Бер мизгелгә дә алданрак килмәсләр, бер мизгелгә дә соңга калмаслар, ди. Бер сәгать алданрак та килмәсләр, бер сәгать соңга да калмаслар, ди. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу тәкъвалык безнең өчен иң мөһим әйбер. Мәетләр, әгәр дә аларны киредән кайтарсалар, Бертуктаусыз изге гамәл кылу белән шөгыльләнерләр иде. Алар эшли алмыйлар аны. Хәсән әл-Басри, сәййидут тәбигыйн, тәбигыйннарның иң олысы, сәхабәләрдән гыйлем алган кеше. Бер кешене күмгән вакытында Хәсән әл-Басри янындагы бер кешедән сорый. Әгәр дә, ди, менә шушы, ди, мәет, ди, анарга киредән дөньяга кайт, кайтау, кайту, кайтарылу мөмкинчелеге булса, ул, ди, кайтса нәрсәләр эшләр иде икән, ди. Бу мәет, ди. Янәшәсендәге кешедән сорый Хәсән әл-Басри. Рахимәһуллаһ. Теге кеше уйлап тора да, ул кайтса, ди, шатланып-шатланып, ди, изге гамәлләрне кылыр иде, ди, гөнаһларыннан тәүбә итәр иде, ди, изгелекләрне кылыр иде, ди. Дөньяга бөтенләй исе китмәс иде. Ягъни, кайттым, әлхәмдүлилләһ, андагы хәлләрне күрде бит хәзер. Хәзер анарга мөмкинчелек бар, мәсәлән. Ул изге гамәлләрне кылырга ябышыр иде, ди. Шуннан соң Хәсән әл-Басри борыла да ул кешегә әйтә, әйе, ди, дөрес әйтәсең, ди. Аның андый мөмкинчелеге юк. Синеке бар, ди. Синеке бар. Менә җәмәгать. Гыйбрәт алырга кирәк. Күпме яшьләр үлде. Урта яшьтәгеләр китте. Олы яшьтәгеләр китте. Бөтенесе бер төрле яшьлек түгел. Төрле-төрлесен чүпләп тора. Тәүбәгә килергә, гыйбрәтләнергә, иманнарыбызны яңартырга, тәкъвалыкларыбызны арттырырга кирәк, җәмәгать. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да тәкъвалардан булып, үзенең сөекле бәндәләре булып, Аның үзенең сөекле пигамбәре Мухаммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм артыннан иярүчеләрдән булып, Аллаһ Тәгаләгә һәм аның үзенең илчесенә тугрылыклы булып калуларны насыйп итсә иде. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ.